Тормышыбыз лабиринт һымак. Күп сакта борылыш артында нимә көтүен күзаллай да алмайбыз. Был мөмкин булмаган эш. Борылмалы, һырмалы лабиринт ахырында һәрберебезне ахирәт тормышы көтә. Әмма ошо буталсык тыкрыктарда адашмас өчен ни эшләргә һуң безгә? Дөрес юлды кайһылай һайларга? Уны нисек танырга? Һәрберебезгә дөрес юнәлештә икәнлегебезне раслаучы компас кирәк. Уның атамаһы иман. Ныклы иман ярдәмендә генә тура юлды табырга мөмкин. Алла Субхана Тәгалә иң зур бүләк биргән, безгә бәхет биргән ул иман байлыгы. Иман байлыгы. Әмма тормышыбызда күрәбез, Алла Субхана Тәгалә шушы иман бәрәкәтен, байлыгын кемгәдер биргән, кемдер менә шушы иман бәхетеннән, байлыгыннан, бүләгеннән читтә калган. Аның хикмәте бардыр, әлбәттә, аның хикмәтен бер Алла Субхана Тәгалә белешә. Алла Субхана Тәгалә Коръән-ы Кәримнең Рум сүрәсенең 30-нчы аятында дөньялыкта Алла Субхана Тәгалә шушы биргән шушы ниғмәт дин, ул динебез ахыр заманга кадәр барачак дигән. Динебезгә килгәннәргә, кемгә иман байлыгы биргәннәргә, уларга әлбәттә шушы биргән бәрәкәтне, ниғмәтне сакларга кирәк. Бик нык сакларга кирәк. Анысы ул адәм баласының үзеннән. Кеше шушы ислам динен кабул итеп, кәлимәне, тәүхидне әйткәннән соң, аның иманы камил булмый. Иманы камил булмый, нәрсә иман камил була, әгәрдә кешенең үзенең күңелендә иманлык булсанда. Ягъни истиқамат булганда иманда була. Истиқамат нәрсә ул? Истиқамат шушы килгән иман байлыгын гомер буе саклау. Шуны саклау, шуңардан тайпылмай, соңгы сулышка кадәр шушы истиқаматта булу. Менә әгәрдә тормышыбыздан шушы истиқаматны китергәндә, беләбез, менә тормышыбызда егет белән кыз булганда, беребез белән егетләр, кызлар, менә үзебез дә шулай булдык инде, беребезгә шундый матур сүзләр, ярату сүзләре әйтә торган идек. Әмма аның хикмәте моңарда түгел, хикмәте нәрсәдә соң? Менә шушы тормышларын үтеп, авырлыклар кичереп, шатлыклар белән яшәгәндә шушы аларның яратулары, яратмаганнары беленә. Менә адәм баласы шулай бер-берсенә тугры булып, яратышып яшәп, менә иң соңгы мөхәббәт нәрсәдә була? Соңгы мөхәббәт була бер-берсенә ир белән хатын. Соңгы сулыш алганда 30, 40, 50, 60 ел бергә яшәгән хатын-кызлар яшәгән гаиләләрдә хәләл җифете янәшәсендә аның ирненә су кидереп, су эчереп торганда, менә бу икенчесе соңгы мөхәббәт иң ныгы була инде. Шулай Алла Субхана Тәгалә әйтте, бу шушы динигә китерә дип. Әмма бер Алла Субхана Тәгалә, әмма бүтән кеше бер кем дә китерә алмый, әмма адәм баласы шушы динне сакларга тиеш, шушы истиқаматны саклап яшәргә тиешбез. Шушы динебездә булып, гыйлемле булып, бер Алла Субхана итаат итеп яшәгәндә, менә шушы истиқаматлы булып яшәйбез иншаллах. Әмма шушы дингә, Аллаһның шушы ниғмәтенә, иманына ирешкән кеше, әгәр дә тормышында ярамаган, Алла Субхана яратмаган эшләрне эшләй башлай икән, аның димәк иманы зәгыйф була. Шулай яшәүчебез Иблис тә шушы иманга кайткан кешеләрне бер минутка да, бер мезгилгә дә калтырып китмәй. Ул менә шушы котырта дөнья мәшәкатенә бирелергә, дөньяның ләззәтен алырга котыла. Әмма Алла Субхана Тәгалә шушы иман байлыгын биргәннән соң кешене сынай, менә шушы диненә, иманына тугры булып яшәйме, юкмы? Әгәр дә шушы сынауларны үтә икән, Алла Субхана Тәгалә төшерә рәхмәт фәрештәләрен. Рәхмәт
фәрештәләре аңа шушы иманды булган кешегә тынычлыкта булырга хәбәрләр бирә. Кешенең күңеле тынычлана. Авырлыклар килсә дә пошынмый, чөнки барысы да Алла Субхана Тәгалә белгән тәкъдир белән дип кабул итә. Без мөселманнар үзебезгә шатлык булганда шатланып, шөкер булып яшәйбез, әлхәмдүлилләх, шөкер. Авырлыклар булганда без пошынмыйбыз. Алла Субхана Тәгалә биргән шушы авырлыктардан сабырлылар кисәбез. Әгәр дә менә шушы гамәлдә яшәгәндә безнең тагын да иманыбыз камилләнә. Безнең менә шушы максатыбыз, әлхәмдүлилләх, шөкер, динебез дә булып, шушы иманыбызны ныгытып, бергәләшеп яшәгәндә, авырлыкларга түземлекләр булганда, шушы динебезгә шакыру, дәгъват эшләрен дәвам иткәндә, якыннары булсын, менә туганнары булсын, авылдашларыбыз, шушы нигъмәтне аларга җиткерергә дә, өйрәтергә тиешбез.